Тапшыруыбызга килгән алдагы котлау сәламе зур Ширклей авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Махмутова Рәйсә Равил кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Саид, улы Үмәр, килене Гүзәл, оныклары Усман һәм Али, кызы Мәрьям, кияве Рамил, оныклары Илнур һәм Камил, кодагысы Фируза, кодасы Ринат котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез тату, күп балалы гаиләдә беренче, көтеп алынган кызлары булып якты дөньяга аваз сала. Өлкән бала булу сәбәпле үзеннән соң туган энеләре һәм сеңлесен карарга әти-әнисенә, беренче ярдәмчеләренә әверелә. 8нче сыйныфны тәмамлап, Кузнецк шәһәренең медицина көллиятенә фельдшер-акушер һөнәрен үзләштерергә укырга керә. Хезмәт юлын Николаевка балалар туу йортында башлап җибәрә. Озакламый үзенең булачак тормыш иптәше, сөекле әткәебез Махмутов Сәид Киямулын очратып, матур гаиләләрен коралар. Һәм 1983 елның октябрь аенда татлы балалары, уллары туа. 1989 елны күңелләрен җылытып, кызлары да якты дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә әткәй белән әнкәй 4 сөекле оныкларына бик кадерле әбекәй һәм бабакай булып яшәп киләләр. Мәхәббәт бакчасында очраштык та гомерлеккә кавыштык. Инде менә 38 ел кулга-кул тотынып, күзгә-күз карашып гомер кичерәбез. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, ирне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Син минем гел җырларымда, уйларымда, хыялымда. Балкып торган чәчәгем син, йылдыз кебек күз нурымда. Тау битендә шилтерәп аккан йомшак судай ак чишмәмдә, урманнарда кызарып пешкән татлы кура җиләгемдә. Син минем гел җырларымда, шатлыгымда, сагышымда, йөрәк түренә кереп янган якты сөю кояшымда. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер, чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була. Әнкәебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен. Безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, ягымлы әбекәй. Алар сине бик яраталар. Инде 38 ел сөекле әткәебез белән бергә яшәп, тиздән алтын туйларыгызны да каршыларсыз Алла теләсә. Безгә үрнәк гаилә булып яшисез. Без сезгә сокланып, бар заттан да сездән тик үрнәк алабыз. Әниебез, картаямын диеп карама уфтанып көзгегә. Син һаман да матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә күрәм, хәзер күзләреңдә сөенештән яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми, яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан, бик күпләре Газизкаем шөкер көнләшә. Хөрмәтле Рәйсә Равиловна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлыклы туган көнең, кояшның бөтен нурларын әйтерсең җыйган көнең. Туган көнең белән котлый дусларың, туганнарың. Һаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларын. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, Тышкы яктан
башын кайтырады. Туган кенең